Май айы безгә ауыруның нинди яңа симптомнарын күрсәтте? Йөкле һәм ковидлы пациентларны ничек коткаралар? РКБның реанимация бригадалары ни өчен районнарга чыга башлаган? РКБның баш табибы Рафаэль Шавалиев белән шул хакта әңгәмә кырдык. Рафаэль Фернандович, исәнмесез, хәерле кич? Исәнмесез, хәерле кич. Апрель белән чагыштырганда майда госпитальгә керүчеләрнең анализлары, хәлләре, үз-үзләрен тотышлары берәр ничек үзгәрмәдеме? Безгә китерәләр бөтен центральный округтан, барлык районнардан, Казаннан пневмония белән авырган олы яшьтәге 60 яшьтән өлкән кешеләрне. Алар арасында ковид белән булганы да бар, ковид булмаганы да бар. Көнгә шул 40-45 кеше безгә китерелә. Соңгы вакытта ковидның әзрәк симптомнары үзгәргән дигән сүзләр ишетергә туры килә. Диарея чыга, күңел булганулар. Мондай әйбер күзәтеләме сездә, бармы андый мәгълүмат? Вирус бит инде тын юлына гына түгел, ашказан юлларына да керергә мөмкин. Андый очракта менә шушы сез әйткән симптомнарны авырулар әйтәләр, без аларны дәвалыйбыз. Бүген госпитальдә ятучылар арасында реанимациядә, ИВЛда булучылар ничек? Бүген көндә без әйтәбез, менә бүгенге көнгә иртәнгә 18 кеше безнең искусственный вентиляция белән дәвалана. Рафаэль Фернандович, белүемчә, РКБ йөкле, әмма коронавирус белән авырган ханымнарны да кабул итә. Менә шушы 2 ай эчендә сездә күпме бала тудылар? Барысы да исән-саумы? Белүемчә, хәтта игезәк сабыйлар да бар сездә. Бүгенге көндә 7 ковид белән булган хатын кыз бездә бала тапты, барсы да Аллага шөкер, барсы да бик әйбәт. Һәрберсенең балалары барсы да таза, ковид белән авыру түгел. Без инде шатланып әйтә алабыз. Рафаэль Фернандович, РКБ табиблары районнарда хастаханәләргә чыгып та коронавируслы пациентларга ярдәм күрсәтәсез, бригадалар белән эшлисез. Менә бу атнада Яшел Үзәндә бер абзый үлеп китте. Аның үлем сәбәпләрен сез ничек бәялисез? Без инде аның ул тарихны берничә тапкыр карадык, төшердек. Андагы ул беркемгә дә обращаться да итмәгән, иң соңында аны скорый чакырып, скорый инде реанимациягә алып килгәч, без аларга ярдәм күрсәтү авыр булган. Без инде 2 ай маскадан йөрибез, кулга перчатка киябез, ордырып та җибәрде, саласы да килә. Сез ничек уйлыйсыз, әле вакыт җитмәдеме моңа? Маска бик саклый, без аны күрәбез саклаганын. Иң мөһиме инде дистанция, карарга кирәк, дистанцияны күреп, кирәкмәгән чагында күрешмәскә, күп кешеле булган җирләргә бармаска. Менә шундый киңәшләр калды, инде температураны тикшереп торырга кирәк, үзеңнең сәламәтлекнең симптомнарын хәзер бөтен кеше белә, булса инде сразу табибларга хәбәр итәргә. Бик зур рәхмәт сезгә, Рафаэль әфәнде. Исән-сау булыгыз, авырмагыз. Бер-берегезне саклагыз. Рәхмәт.